Туган якты өйрәнүсләрдә Мәскәү көтә. Мәктәп укучылары өчен зур этнографик уенның төбәк этабы башланды. Еңүчеләр башкалага сәяхәткә юлланасак. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Тархан тур оператор итәкчесе Венера Беккожина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, зур этнографик уенның төбәк этабы башланды һәм шартларын искә төшереп китәйек, чөнки һез уны беренче тапкыр үткәрмәйсез. Үткән ел башлаган. Әйе, был уен икенче ел буласак. Былтыр без беренче хәрәкәте менән берлектә грант еңеп чыктык һәм бик уңышлы үткәрдек менә Башкортстанда. Бик кызыклы уен булды. 4000 бала алдан регистрациягә теркәлеп заочный этапта уйнадылар. Адактан 400 бала Өфөгә килеп очный этапта уйнадылар инде. Һәм 40 бала Мәскәүгә барып кайтты ял итәргә. Шу хәтлем дәртләнеп киттеләр, без Мәскәүгә барып уйнагыбыз килә дип киттеләр. Шуннан шундай идея килеп чыкты. Төрле төбәктәрдә шундай грант язарга. Былтыр теге мастера гостеприимствоның кунактары бугайны, вәкилләре шулар да кызыкынып кайттылар һәм быел 12 төбәктән шул беренче хәрәкәтенә грант язылды. Әмма ләкин 4 кенә төбәк еңеп чыкты. Башкортстан, әлбәттә, Башкортстан өлкәһе һәм Свердловск өлкәһе һәм Мәскәүдә. Шуннан шулай итеп, 4 региондан балалар үзләренең төбәкләрендә уйнайдылар һәм Мәскәүгә барып бергә тагын суперфинал уйнаячаклар. Төп һорау, ничәнче класстар уйнаялар бу уенда? 8-нченнән 10 класска тиклем. 8, 9, 10. Әйе. 11 бердәм дәүләт имтиханына әзерләнә. Әйе, улар әзерләнделәр, уларның вакытлары юк, шуңа безләрдә нәмәшәмәйдә, мәшәкатьләмәйбез, шуңа 8, 9, 10 баллары, 14 яшьтән күбеһе. Классмы катнашырга тиеш булар? Юк, командалар 8 бала булырга тиеш. Улар менә әле теркәлү башланган безнең этнограф сайтында һәм контактта бар группа. Шул Малая Родина Большая страна дигән Башкортстанның үзенең аерым бите. Шунда инеп информацияны карарга була, язларга була уенга. Алдан теркәләләр дә инде балалар. Унда бер өлкән педагог булырга тиеш инде. 8 балага куратор булырга тиеш. Ул шул үзенең мәгълүматлары белән тултырып язала инде, бер телефоннарын, электрон адрес һәм уларга шу алдан тестовый вариант һораулар бирәбез. Улар тикшереп карыйлар үзләренең белемнәрен. 25 сентябрьдән заочный этап башлана. Без уларны онлайн тестирование үткәрәбез. Иң яхшы 440 бала бында Өфөгә 12 октябрьдә уенга киләсәк. Быел хәтта 440 баланы һайлыйлар. 440 бала булсак. Шуңа 11-ннән улар килә башлайлар, 12-һе Торатау конгресс-холлда уйнарга тиешбез хәзер бирһә. Нинди белемнәрен тикшерәләр? Улар тарихты белергә тиешме, мәдәнияттәме? Этнографик уен булгас, иң беренче әлбәттә мәдәният, тарих, география, шундай һораулар булсак. Заочный этапта Башкортстан буенча күбенче һораулар, шундай тестовый инде бер һорауга 4 җавап, бере дөрес. Шуны дөресен һайлап җавап бирәләр инде. Без былтыр кызык өчен үзебез яшәп карагандык, 25 бал гына идек, кызык, шундай катмарлы түгел инде һораулар бер уйлаһаң. Нәмә, ләкин уларда тиктән кенә интернеттан табып булмай. Уларда 20 минут вакытлары бар, шул 30 һорауга җавап бирергә. Телефон кулланып һәм табып булмай. Заочный этапта телефон кулланырга без, кулланмагыз дигән нәмә юк инде теге. Чөнки җавап бирелгән вакытта улар үзләренә ниндидер белем ала. Әйе, шуны да нәмә. Чөнки 20 минут кына вакыт ичендә күп, 20 һорау табып өлгереп булмай инде, бар белем кирәк. Шуңа менә уже очный этапта, әлбәттә телефондар, бөтә гаджеттар кулланырга ярамаячак бөтенләй. Бuna үткән елда нинди кызыклы һораулар булды, әзрәк ярдәм итеп ебәрәйек, нимәгә игътибар итәләр? Менә ер-һы атамаларына кызыклы һораулар, нинди менә Башкортстан буенча инде шуннан йырларның, фольклор әкиятләрне белү, шундайрак темаларга кызыклы һораулар булды. Менә тарихтар турында, Шаймурат Кирова турында күп һораулар булды. Менә Нисә орден тора безнең һәйкәлдә.
Ну, например, медаль, орден. Шундайрак хоролар да бар. Бик кызыклы һорау. Шунда икәнде барып күрергә кирәк бит инде кызыкканыр кирәк. Күз алдына ла килтереп булмый әле. Әйе. Очный этапта килгәндә һораудар квиз форматында, шунда командалар ярыша. Шул тигезәр бала шул бер нәмә утырып бер өстәлдә, улар бер нәмә шундый бергә уйлап командный яуап бирәләр инде. Онда менә Рәсәйнең мәдәнияте, тарихы һәм киңрәк инде Рәсәйгә уже кагышлы һораудар. Менә былтыр бер кызыклы һорау булды. Вот без әйтләр инде. Бездә иң һуңгы партаны Камчатка диләр. Әйе. Камчаткалы иң һуңгы партаны нимә әйтәләр? Инде Калининградмы? Калининград дөрес. Мин үтә алам тимәк. Әйткәндә, нисә бала Мәскәүгә сәяхәткә үтә? Быел 40 бала сәяхәткә барасак. Командалармы алаһызмы? Әллә һәйдә балагызның командасы? Команда менән шундай команда үзләренең шул җитәкчеләре белән бергә барасактар. Мәскәүдә уларда тагыла ниндидер ярыш көтәме? Улар 5 көнендә буласактар, 4-5 көн. Уларда бик кызыклы экскурсион программа көтә, ул инде Мәскәүдә күрәләр һәм бер көн шул уенга бирәсәк. Нәмә була инде бирелгән. Онда шул 4 төбәктең баллары бергә йылып уйнасактар. Улардан да шулай 40 бала киләме? Як, без Воронеж өлкәһеннән һәм Свердловск өлкәһеннән 24 төшәр. Улар өсәр команда гына, алар үзенең грантлары белән кирәк. Безнең грант буенча менә шундай күп балалар баруын халынган. Шуңа безнекеләр еңердәр дип ышанабыз. Безнекеләрне дә былтыр да әйтләнде, без барабыз, без реванш көтәбез дип. Балалар шу хәтлем дәртләр инде кызык. Сынапта үткән ел катнашкан укучылар быел да катнаша аламы? Еңүчеләр генә катнаша алмай. Менә 5 команда кем ингән, шулар гына катнаша алмай, башкалары әлбәттә катнашалар. Рәхмәт итегез шулай. Әлбәттә көтәбез, бөтәһендә регистрация башланган, балаларны көтәбез. Бик кызыклы булды. Менә өлкәндәр әз булгас, балалар үзләре менә асылып, уйнап, шундай кызыклы нәмә асыштарында шунда этно выставка булды бит инде. Шуннан УГНТУнан профессиональный выставка булды. Үзләренең улар кызыклы шундай хәзерге прогрессивный научный нәмәләрен килеп куйдылар да һәм балаларга шуны кызык 3D принтерлар, VR очки, шулар менә шундай роботлар менә уйнап караган чөнки улар бер этапта уйнанлар да, шундый иң һәйбәтләре икенче этапка уйнарга иттер, калгандары менә залда шундай актив интерактив катнашып йөрүләрендә. Шуны төрле блогерлар сакырдык бит инде, артистларны сакырдык, уларга менә шундай аралашу булды. Райс Габитов килде безгә былтыр, шу балалар белән кызык вертикаль видео турында лекция һөйләргә. Аргаман группаһы килде, бүреләр группалары. Менә уларга шундай вакыт, сәгать ярым вакыт улар шулай аралашу вакыты булды. Төрле уеннарда уйнады. Бу бик мөһим шулай бит аралашу. Әйе, менә балаларга шундай атмосферала, шундай уйдаралар бетәһәләр бит инде, акыллы балалар бетәһәләр, шундай актив балалар, отборный балалар дип киләләр инде сынапта шулар дип шундай күтәренке кайф мен шундай дип уларның шундай кайфы безгә шундай дип дәртле булып кайттылар шундай балалар. Һеҙҙең тур оператор ул бит ошондай Мәскәүгә еңеүсе балаларның тур урын ойоштырыу менән генә шөғөлләнмәй. Башка һеҙҙең турдарығыҙ да бар. Мәктәп укучылары өсөн. Улар тураһында ла таныштык. Былтыр федераль программала катнаштык. Мәктәп укучылары өсөн балалары быелга кызганычка каршы шундай программа булманы инде, но әлегә безнең көтүебездә икенче елга шундай балалар өсөн программа буласак, балаларга 2 көнлек Башкортстан буйлап, Башкортстан матурлыктары буйлап сәяхәт итәргә шундай программалар класс менән эшләйбез инде. Шуңа, был проектта без генә катнашмайбыз, күп операторлар катнаша. Шуңа без бөтәбез көтәбез икенче елга ничек буламы шундай проект. Башкортстан буйлап кайсы урыннарга сәяхәт иттерәгез балаларда? Төрле. Чөнки был проектта бөтә райондар катнашалар һәм менә Башкортстан буйлап бит кем кайсы районга инде матурлыктар якынрак, шул якка күбрәк, конечно, йөртәгәндә. Күбенсә район балалары Өфөгә килүдә хәйләләр инде, чөнки Өфөнең
килеп, 450 еллык башкаланы килеп күргеләре килә. Әйе, матурлык нема шундай. Хәзер Өфе матурая ягындан матурая шуга балаларга шуны кызык. Дым алганда бына ошо республиканың матур урындары буйлап сәяхәт итү ошо зур этнографик уенга әзерлек дип исәпләргә мөмкинме? Ну, әлбәттә, безгә чөнки бу шундай проектта катнашу, безгә балалар белән аралашу, шундай балалар өчен проект булдырырга ярдәм итте инде менә күбрәк балаларды ялып итәргә, балалар белән эшләргә, шул проектлардан сыга инде. Һәм әлбәттә республика белән таныштыралар, үзләренең белемен киңәйтәләр. Әйе, әлбәттә. Шулай итеп, искә төшереп китһәгез инде, гаризаларда касанга тиклем кабул итәһегез командалардан? Әлегә 25 сентябрьгә тиклем кабул итәбез, теркәүдә алып барабыз. Бөтәһен дә көтәбез. Нык авыр түгел инде теркәлүе. Шул районда, авылда мәктәп исемен һәм бер укытучы ярларга тиеш инде. 8 бала белән бергә. Рәхмәт, катнашыгыз, еңгегез дигән теләк шулай. Әйе, катнашыгыз, еңгегез көтәбез, бөтәгездә лә бик кызык булачак. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Зур этнографик уен еңүчеләрен Мәскәү көтә. Ошо хакта безгә Тархан туроператор итәкчесе Венера Беккожина һөйләне. Игътибарыгызга зур рәхмәт.